деньги. Бүйік Ватан соғышы ветераны Геннадий Баранов 92 яшын тутырып келе. Қазаның 10 номерлі сырқауханасына ол бүгін Спутник Вінің 2 дозасын ясатырға келді. Дата рождения? 2 октября 1929 года. Қысқа ғына анкета тутыралар қон басымын өлшелер һәм пациент прививка қадатырға әзір. Суғышны узған ветеран үшін бүгін сәлемәтлік бірінші орында. Шуңа Спутник Ви қайтарылуға оқ 2 ойламыша прививкаға язылған. Бірінші дозасын жеңіл кешерген тескәрі йығындысы болмады дей. Чтобы не заразиться. Коронавирус ияртмәс өчен ясаттым. Вакцина гомерне саклап калырга ярдәм итә. Әлбәттә, аны һәркемгә кадатырга кирәк дип саныйм. Иртәнге 10-га сырхауханәгә прививка ясатырга 50 кеше килгән иде инде. Кемдер монда гаиләсе белән, менә Выборновлар ирле хатынлы 3 көн алдан язылып куйганнар. Страшно нет, потому что доверяю. Мин курыкмыйм, чөнки вакцинага ышанычым зур. Күпме илләр безнең вакцинадан файдалана бит. Пенсионерлар прививка ясаткач та бакчага юл тотачак. Сезон эш күп диләр. Ну, во-первых, мы на дачу собираемся. Бакчага туганнарыбыз да җыелачак, аларга вирус ияртәсебез килми. Бүген монда килүчеләр арасында Сибиргә эшкә китүчеләр дә бар. Прививкасыз вакытыга эләгеп булмаячак диләр. Мин вакыты белән эшлим. Спутник Ви саттым. Барысы да әйбәт. Үземне яхшы хис итәм. Иртә белән 2 кеше Ипивак коронада ясаткан. Алар әле җитәрлек, запаста 100 доза бар ди табиблар. Күбрәк өлкән яшьтәгеләр килә. Прививка ясатучыларның 40% ылы буын кешеләре. Бүгенгә безнең поликлиникада 7000-нән артык кеше прививка кадатты. Әлеге сырхаухана бүгеннән алып 7 майга кадәр гадәти режимда эшли, көн сайын биредә иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр прививка кадатырга мөмкин. Вакцина җитәрлек. Бүген әлеге медицина оешмасына гына тагын 500 доза Спутник Ви вакцинасы кайтарылырга тиеш. Вакцинаны үзең яшәгән җирдәге сырхауханәдә эш көннәрендә ясатырга мөмкин. Моннан тыш прививканы Казан сәүдә үзәкләрендәге мобиль пунктларда кадатырга була. Бүгенгә Татарстанда 257 меңнән артык кеше коронавирустан прививка ясаткан. 167 меңе икенче дозасында. Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.